Анкарада 13 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 2 октябры пәнҗешәмбе. Сез турдан-тур эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яршиннәре белән 3w.trt-dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-dinle тыңла кушымтасыннан Вот С радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасы һәм татарларның Төркиягә мухаҗирлеге язмасын тәкъдим итәбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Израиль флоты якынча 45 көймә белән ярдәм итүче активист һәм сәясәтче утырган глобаль Сумут флотын Газа камалашын өзү өчен барганда туктатты. Флот вәкаләтләре Израиль көчләренең Альма һәм Сириус атлы корабларга халыкара суларда баскын ясавын һәм башка көймәләр белән элемтәне өзүен җиткерде. Баскынга карамастан оештыручылар 30 корабның әле һаман ныклы рәвештә диңгездә йөзүен дәвам итүен һәм Газага бары 85-50 чакрым ераклыкта булуларын белдерде. Глобаль Сумут флотын оештыручылар Израиль көчләренең бер көймәгә махсус бәрелүен, флотка карата басымлы су куллануын һәм көймәдәге активистларга начар мөгамәлә күрсәтүен җиткерде. Израильне ярдәмгә чакыруга киртә куюда һәм коралсыз гуманитар ярдәм хезмәткәрләрен максат итеп алуда гаепләделәр. Гуманитар ярдәм һәм медицина материалларын ташучы Сумут флоты август азагында юлга чыкты һәм нормаль шартларда пәнҗешәмбе иртән Газага барып җитәсе иде. Флотка ясалган һөҗүм дөньяның шактый шәһәрендә гаепләүләргә һәм протест чараларына китерде. Истанбул, Рим, Барселона, Берлин һәм Брюссельдә ризасызлык акцияләре узды. Кеше хукукларын яклау төркемнәре һәм ярдәм коалицияләре көймәдәгеләрнең иминлеген һәм гуманитар ярдәмнең Газадагы фәләстинләргә ирешүен тәэмин итү өчен чакыру ясады. Истанбулның баш прокуратурасы Израильнең глобаль Сумут флотына халыкара суларда һөҗүм ясап, 24 Төркия ватандашын тоткарлавы буенча тикшерү башлауын җиткерде. Ул БМО Диңгез канун конвенциясе, Җинаять процессуаль кодексының 15-нче маддәсе һәм Төркия Җинаять кодексының 12-нче һәм 13-нче маддәләре нигезендә ирегеннән мәхрүм итү, транспорт чараларын басып алу, талау, милеккә зарар китерү һәм җәберләү гаепләүләре белән алып барыла. Газага ярдәм илтергә юл тоткан конвойдагы 223 халыкара активист Израиль көчләре тарафыннан тоткарланды дип белдерде оештыручылар. Глобаль Сумут флоты X социаль платформасы аша шәршәмбе киченнән бирле 15 көймәнең Израиль көчләре һөҗүменә дучар булуын, әле тагын 8 көймәнең һөҗүм астында булу мөмкинлеген белдерде. Флот Instagram аша һөҗүмгә дучар булган көймәләрдә булган 223 активистның исемнәрен һәм милләтләрен уртаклашты. Төркиянең Берләшкән Милләтләр оешмасындагы даими вәкиле Әхмәт Йылдыз Анкара күптәннән бирле сөйләп килгән БМО гомум шурасын реформалаштыру таләбен кабат әйтте. Ул вето хокукының ашыгыч ярдәмнәренә мөмкин булмастай хәлгә китерүен ассызыклады. Даими вәкил Йылдыз Газада утны туктату карарларына күп тапкырлар вето куйган АКШның бу системаның функциональ булмавын күрсәтүен сөйләде. Халыкара җәмәгатьчелекнең газапларны туктату өчен бердәм җаваплылыгы бар диде ул. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Рахини мөселманнары Берләшкән Милләтләр оешмасының югары дәрәҗәле җыелышында халыкара җәмәгатьчелекнең Мьянмадагы күпләг үтерүләрне туктатуын һәм зәрлекләнгән бу төркемгә нормаль тормыш алып барырга ярдәм итүен сорап мөрәҗәгать итте. Бу Мьянма өчен тарихи вакыйга, ләкин бу бик соңга калды дип белдерде Рахини хатын-кызлар тынычлык шелтәре җитәкчесе һәм нигез салучысы Ваи Ваину. Ул БМО гомум шурасы җыелышы залында 193 әгъза дәүләт министрлары һәм илчеләре алдында чыгыш ясады. Рахини һәм башка азчылыклар Мьянмада дистәләрчә еллар буе яшәгән җирләреннән күчерелү, зәрлекләү һәм көч куллануга дучар булды. Ләкин аларның геноцид корбаннары булуы турындагы бәяләмәләргә карамастан бернинди чара күрелмәде. Бу рәхимсез цикл бүген туктатылырга тиеш, диде активист.
Буддистлар күпчелек булган Мьянмада Рохиня мөселманнарын бу илдә гасырлар буе яшәсәләр дә Бангладештан килгән бенгаллар дип йөртәләр. 1982 елдан бирле аларның барысы да диярлек ватандашлык хокукыннан мәхрүм ителгән. БМО качаклар эшләре җитәкчесе Филиппо Гранди күптән түгел Мьянманың Рахайн штатында хәрбиләр белән Аракан армиясе арасында яңадан бәрелешләр башланганнан соң Бангладешка өстәмә 150 мең Рохиняның качып килүен белдерде. Хәзер Бангладеш якынча 1,12 миллион Рохиня качагын сыендыра. Индонезиядә өйлә намазы вакытында җимерелгән интернат мәктәп хәрабәләрендә коткару төркемнәре әле һаман эшчәнлекләрен дәвам итә. Ява утравындагы күп катлы мәктәпнең берилеше дүшәмбе көнне укучылар намазга җыелган вакытта ишелгән. Берничә көн дәвам иткән эшчәнлекләрдән соң ким дигәндә 5 кешенең үлүе расланды. Хәрабәләр астында 59 кешенең булуы фаразлана. Гадәттән тыш хәлләр агентлыгы башлыгы Сухарионта термаль дрон кебек югары технологияле җиһаз кулландык, инде тормыш сигналлары юк диде. Мәктәпнең дәвам итүче төзелешне күтәрә алмаган фундамент аркасында җимерелүе белдерелде. АКШ матбугатындагы хәбәрләргә караганда, Вашингтон Русиянең энергетика аскырмасын озакка атучы кораллар белән утка тоту өчен Украинага күзләү мәгълүматларын бирәчәк. НАТО берлектәшләреннән дә охшаш ярдәм тәэмин ителүе соралды. Бу адым АКШ илбашы Дональд Трампның Авропа Берлеге ярдәме белән Украинаның бөтен басып алынган җирләрен кире кайтару мөмкинлеге турында сөйләвеннән алда ясалды. Трамп Киевның хәзер бөтен Украинаны асылы белән кире кайтарачак хәлдә булуын язды. Дөньяның иң бай кешесе Илон Маск Forbes фикеренчә дөньядагы беренче триллионер булу өчен үтәсе юлның яртысын кичте. Tesla акцияләренең артуы белән бу атнада байлыгы кыска вакытка 500 миллиард доллардан узды. Шуннан соң акцияләр җиңелчә арзанайды. 54 яшьлек Маск барыбер көндәшләреннән шактый алда. Oracle'дан Ларри Эллисон 350 миллиард доллар, Метадан Марк Цукерберг 245 миллиард долларга ия. Бу соңгы хәбәрләр иде. Кырык телдә дөнья хәбәрләре trtworld.com адресында. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә илбашы Эрдоганның Америка Кушма Штатларына сәфәре һәм Төркия-АКШ мөнәсәбәтләрендә яңа чор темасына тукталабыз. Язманы халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугач Ипәк әзерләде. Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоган Берләшкән Милләтләр Оешмасының 80-нче гомум шурасы өчен Нью-Йоркка сәфәре вакытында шактый тыгыз дипломатия алып барды. БМО трибунасыннан дөнья җәмәгатьчелегенә мөрәҗәгать иткән Эрдоган көчленең хаклы түгел, хаклының көчле булуын ассызыклап, глобаль гаделлеккә омтылыш максатын кабат җиткерде һәм дөнья биштән бөек сүзен тагын бер тапкыр телгә алды. Үз чыгышында ул бигрәк тә Газзадагы кешелек фаҗигасына игътибарны җәлеп итте. Бу сәфәрнең иң әһәмиятле өлеше исә АКШ илбашы Дональд Трамп белән очрашу иде. Аның 6 елдан соң Эрдоганны Ак йортта кабул итүе ике лидерның якынаюын күрсәтә. Шуңа күрә дә очрашуга зур өметләр багланды. Трамп соңыннан матбугатка әлегә күрешүне искиткеч дип бәяләде, ә Эрдоган сөйләшүдән канәгать калуын белдерде. Уртак матбугат җыелышында ике лидер Сүриядән башлап Украинага кадәр, Газзадагы вазгыятькә нокта кую тырышлыкларыннан башлап саклану сәнәгате мәсьәләләренә кадәр бик күп темада борчу һәм максатларны ассызыклап конструктивлык күрсәтте. Бигрәк тә Трампның Эрдоганга карата хөрмәтен ачык рәвештә әйтүе һәм Төркиянең төбәктә йогынтысы артуын тануы игътибарны җәлеп итте. Ул матбугатка белдерүендә бик аз лидер Путинның да Зеленскийның да хөрмәтен казана алды дип Эрдоганның тиңсез роленә басым ясады.
Сөйләшүдә төбәк иминлеге мәсьәләләрендә конкрет алга китеш турында сүз барды. Сүриянең төньягында Төркиянең куркынычсызлык борчуларын бетерү юлында АКШ белән кулга-кул тотынышып эшләү мөмкинлеге туачагы хәбәрләре булды. Трамп Эрдоганның Русия нефтен үзә алуына ышаныч белдереп, бу турыда килешә алуларына ишарәтләде. Чөнки Эрдоган да Украина мәсьәләсендә Төркиянең арадашчылык һәм Кара диңгездә тотрыклылыкны саклау тырышлыкларын ассызыклап, Русиянең агрессиясын туктатуда АКШ белән уртак мәнфәгатьләрнең туры килүен әйтте. 2 сәгатьтән артык барган күзгә-күз сөйләшүдән соң Трамп аның бик күп яктан нәтиҗәле узуын һәм детальләрнең тиздән хәбәр ителәчәген җиткерде. Анда бигрәк тә F-35 хәрби очкычлары һәм санкцияләр мәсьәләсендә ачыклык кертелер дип көтелә. Эрдоган һәм Трамп сәүдә һәм инвестиция мәйданнарында күпмедер вакыттан бирле дәвам итүче диалогны конкрет килешүләр белән нәтиҗәләндерде. Бигрәк тә энергетика хезмәттәшлеге тармагында тарихи адым ясалды. БАТАШ һәм Америка ширкәтләре арасында 20 еллык газ килешүе төзелде. Ул Төркиянең табигый газ тәэминатын төрлеләндерәчәк һәм Русиягә энергетика бәйлелеген киметәчәк әһәмиятле адым буларак күрелә. Шулай ук тыныч атом төш хезмәттәшлегендә дә килешүгә ирешелде. Ул үз эченә кечкенә модуляр реакторларны да ала. Шулай итеп, Аккойы атом төш станциясенә өстәмә рәвештә Төркиянең атом төш энергиясе аскырмасын төрлеләндерүе һәм моның өчен Америка технологияләреннән файдалануы көтелә. Сәүдә әйләнешен арттыру юнәлешендә дә көчле сәяси ихтыяр күрсәтелде. Илбашы Эрдоган 2019 елда Трамп белән билгеләнгән $100 миллиард ике яклы сәүдә күләме максатының әле һаман да гамәлдә булуын ассызыклады. Сөйләшүләр вакытында матбугатта төрек һава юлларының АКШның Boeing ширкәтеннән шактый күләмдә юлчы очкычы алачагы турында хәбәрләр күренде. Белгечләр Төркиянең саклану, авиация һәм башка тармакларда АКШ базарына экспортының артуы турында да сүз баруын белдерде. Эрдоганның АКШка сәфәре бары дәүләтләр арасы килешүләр белән генә шикләнмәде. Бер үк вакытта мәдәни дипломатия һәм халыклар арасындагы багланышлар ягыннан да әһәмиятле адымнар ясалды. Нью-Йоркта БМО Гомум шурасы уңаеннан Төркия үзенең йомшак көчен күрсәтүче чаралар оештырды. Әминә Эрдоганның кул астында БМО бинасының нәкъ каршындагы төрек йорты үзәгендә оештырылган Анадолудагылар капка артындагы хәзинәләр күргәзмәсе белән экология темасына багышланган экспозиция дөнья лидерларының хәләл җефетләренә һәм халыкара кунакларга тәкъдим ителде. Нью-Йорк сәфәреннән соң Төркия АКШ мөнәсәбәтләренең киләчәге шактый озак вакыттан соң тәүге тапкыр бу кадәр уңай күренә. Әлбәттә, кайбер проблемалы мәсьәләләр тулысынча чишелмәде. Мәсәлән, террорчылыкка каршы көрәш нисбәтеннән АКШның ПКК-ЕПГ белән бәйле элементларга ярдәм итүе шикелле Төркияне борчыган темаларның чишелеше озакка сузылырга мөмкин. Шулай да Анкара белән Вашингтонның стратегик мәнфәгатьләре күбесенчә бер-беренә туры килә. Ике илдә якын көнчыгыш, Урта диңгез һәм Кара диңгездә тотрыклылык тели. Ике илдә террорчы оешмаларның көч туплауына каршы һәм Русиянең агрессив адымнарына чик куелуы кирәклеге мәсьәләсендә бер фикердә. Бу очрашуны ике ил арасындагы мөнәсәбәтләрдә сакчыл оптимизм чоры башы дип санарга мөмкин. Трампның Эрдоганның региональ йогынтысын югары бәяләүе һәм Эрдоганның да АКШ белән координациянең әһәмиятен ассызыклаучы юлламалары киләчәктә тагын да якын хезмәттәшлекнең сигналлары. Бу хезмәттәшлек рухының даими булуы Төркиянең милли мәнфәгатьләрен яклау өчен дә, региональ тынычлык һәм тотрыклылыкны урнаштыру ягыннан да мөһим. Бу яңа чорның девизы исә Анкарада да, Вашингтонда да бер үк. Берлектәш рухына туры килүче, ике яктан да хөрмәткә нигезләнгән һәм конкрет казанышларга юнәлтелгән хезмәттәшлек. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дагач Ипәкнең Төркия илбашы Эрдоганның Америка Кушма Штатларына сәфәре һәм Төркия АКШ мөнәсәбәтләрендә яңа чор язмасын тәкъдим иттек. Төркиянең тышкы сәясәте.
Татарлардың Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиягә татар хиҗрәтенә багышланган тапшыру тизмәбезнең бүгенге 40-нчы бүлегендә Мөхәммәд Гаяз Исхакый турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Бүген әдипнең мөхаҗирлек елларында иҗат ителгән беренче әсәренә тукталып узарбыз. Үткән язмаларда әйтеп үтелгәнчә, инкыйлаб елларында актив рәвештә сәяси эшчәнлектә җиң сызганып эшләгән Гаяз Исхакый зур өметләр баглап көткән татар халкы, Рәсәй төркиләре, Идел-Урал төркиләре өчен ирек милли дәүләт хыяллары большевик түнтәрелеше нәтиҗәсендә шилпәрәмә килә. Исхакый фикердәшләре белән бергә аклар гаскәре белән көнчыгышка Себергә таба чигенә. Ләкин аның аклар белән дә уртак фикердә булуын әйтү хакыйкатькә туры килеп бетмәс иде. Чөнки Кылчак һәм башка ак хәрәкәт җитәкчеләре Рәсәйнең дәүләт бөтенлеге патша хөкүмәтенең кире кайту хыяллары белән янулары сәбәпле алар татарлар өчен бер дәүләт яки җөмһүрият төзү фикеренә әлбәттә каршы булалар. Исхакый һәм башка татар җәмәгать эшлеклеләре Япония, Кытай, Авропа илләренә таралалар. Исхакый Версаль конференциясендә катнашу өчен Франциягә китәргә тырышуы хакында әйтеп үткән идек инде. Ул соң булса да төрле урау юллар белән Авропага барып җитә. Берничә ел Франциядә гомер итә Исхакый бу мәшәкатьле, алда ни булачагы билгесез, матди һәм мәгънәви яктан мөшкел бер дәвердә дә каләмгә сарыла. Үзенең әдәби әсәрләрен язуны дәвам итә. Гаяз Исхакыйның иммиграция дәверендә иҗат иткән беренче әсәре ул аны Франциядә яза. 1920 елда Париж шәһәрендә язылган Дулкын эчендә пьесасы. Әсәр 1920 елда каләмгә алынса да, ул озак еллар кулъязма буларак язучының китапханәсендә басылуны көтә. Әлбәттә, монда Исхакыйның матди яктан мөмкинчелекләренең шикле булуы, гарәп хәрефле татар матбагасының да булмавы сәбәп булган дип әйтсәк, хата булмас. Дулкын эчендә әсәре язылганнан соң 17 ел үткәч, 1937 елда Берлин шәһәрендә Милли юл нәшриятында басылып чыга. Әсәрнең басылуы өчен матди яктан ярдәм итүче Финляндиянең Тампере шәһәрендә яшәүче татар җәмгыятенең милли җанлы әгъзалары булып тора. Әсәр белән бәйле шундый бер кызыклы вакыйга булуын да әйтеп китү урынлы булыр. Пьеса 17 ел буена басылуны көтсә, басылудан элек ул сәхнәгә чыга һәм үзенең тамашачылары белән очраша. Пьеса 1933 елның 16 декабрендә Япониянең Кобе шәһәрендә яшәүче татар диаспорасы вәкилләре тарафыннан сәхнәләштерелә. Бу хакта Яңа милли юл журналының 1934 елгы 2 санында Пинмеш имзасы белән Кобедагы татар җәмгыяте вәкилләреннән берәү тәхәллүс исем кулланып яза. Язмада булай диелә: әдибебез һәм милләт көрәшчебез Гаяз әфәнде Исхакый җәнапларының Кобега килү мөнәсәбәте берлә 1933 ел 16 декабрьдә Кобе төрек татар мөселманнары дини җәмгыяте тарафыннан бер зур милли кичә ясалып үтте. Кичә өчен зур Кансай Гакку театр бинасы алынып, сәхнәгә Гаяз әфәнденең соңгы әсәрләреннән әле басылмаган һәм һичбер җирдә дә куелмаган 5 пәрдәлек Дулкын эчендә дигән драмасы куелды. Әсәрнең Казанда сугыш башланган вакыттан алып большевикларның алмашынулары берлә бергә 4 еллык вакыйганы бер гаҗәеп сүрәттә оста язылуы аркасында уйнар өчен байтак кына авыр типлар да бирүе, аны сәхнәгә куяр өчен күп кенә көчләрне сорауы да күренә иде. Менә шуны күз алдында тотып, җәмгыять идарәсе үзенең кичә куяр өчен җыелган җыелышында режиссер итеп Хәнәфи әфәнде Кодакины сайлап, сәхнә тарафын җәмгыятьнең мәдәният шөгъбәсенә тапшырган иде. Бөтен мәхәлләнең бөтен көчләренә шул милли эшкә ярдәмгә чакырган иде. Сәхнәдә барлыгын 30-га якын уйнаучылар иштирак итеп баш рольне Розия, тол хатын Мәксүрә ханым Акчура яхшы уйнавы берлә тәмам күрсәтте. Хәйрулла кечкенә сәүдәгәр Хөсәен әфәнде Алтыш үзенең ролен яхшы аңлап, хосусан солдатка киткәндә Розия берлә күрешергә керү күренешен дә тәэсирле уйнады дип язылган. Бу вакыйга эмиграциядәге татарларның фидакарлыгы, Исхакыйга булган ихтирамның көчле булганлыгын ачык рәвештә күрсәтеп торучы бер дәлил. Чөнки Кобе шәһәрендә татар җәмгыяте зурлардан булмый дип әйтергә мөмкин.
Шуңа карамастан алар бу драманы куярга үзләрендә көч табалар. Икенче яктан, әсәр әле китап буларак басылмаган булса да, димәк, ул ерак көнчыгышның төрле почмакларына сибелгән татар җәмгыятьләре әгъзалары арасында кулъязма буларак таралган була дип әйтергә мөмкин. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру тезмәбезнең киләсе чыгарылышында очрашу өмете белән исән, имин булыгыз. Татарлардың Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Эфирда киләсе очрашуга кадәр исән-имин булыгыз.